Безнең буын гаять тарихи чорда яши. Бүген 27 май көнне рәсми рәвештә Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүнең 100 еллыгы билгеләп үтелә. Суверен республика беренче чиратта татар милләтенең икътисади, социаль, мәдәни, әдәби яссылыктагы киң үсешенә юл ачты. Республикабызда яшәүче барлык халыклар белән бергәлектә яңа тарих язылды. Узган 100 ел эчендә Татарстанның ирешкән казанышларын санап бетерерлек түгел. Соңгы 10 еллар аралыгында гына да президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехан җитәкчелегендә республика Россия Федерациясының иң алга киткән индустрия үзәкләренең берсенә әверелде. ТССР тарихы ул меңләгән татарстанлыларның уртак хезмәт нәтиҗәсе. Бай тарих, бөек тарихыбыз мозаика кебек кешеләр язмышыннан җыела. Гаилә тарихы туган як тарихына килеп кушыла, аның белән бергә үрелеп бара. Әлеге бергәлектә Кара Алтын башкаласы булган Әлмәт районы әлбәттә инде аерым урын алып тора. Республиканың яшәеш дәрәҗәсен билгеләүче күп кенә күрсәткечләр буенча алдынгы позицияләрне алып тору моның тагын бер кат раслый. Хөрмәтле татарстанлылар, Әлмәт халкы, кадерле милләттәшләрем. Бөтен дөнья татар конгрессының Әлмәт бүлеге исеменнән сезнең барыгызны да бүгенге олы тантана ТССР төзелүнең 100 еллыгы белән тәбрик итәм. Гасырлар дәвамында төрле милләт вәкилләре арасында ирешелгән бергәлек, республиканың ныклы икътисады бүгенге матур тормышыбызның нигезе булып калсын. Һәр бер йортка бәрәкәт, иминлек, татулык алып килсен. Тарихыбызны барлап, туган телебезне саклап яшик. Бәйрәм белән дуслар!